Сәлем кызлар, минем исемем Ләйсән. Бүген без сезнең белән холкы, ягъни җилкә калкымына каршы күнегүләр эшлибез. Беренче күнегү җилкәләр белән әйләнеш күнегүләр эшлибез. 10-15 тапкыр. Искә күтәреп аска ташлыйбыз. Кулларны алга күтәреп, арка җибәрәбез. 10-15 тапкыр. Ике кулны арттан низакка тотып, искә тартуга тырышабыз. Теннис туплары белән умырткалык буенча массаж ясыйбыз. Моның өчен стена янына басырга кирәк. Җилкәгә куеп, трапеция мускулларын нормаль тонуска кертәбез. Шуның өчен ныгытып басып, бер җилкәне әйләндерәбез. Хәзер баш белән күркәләр шикелле хәрәкәт эшлибез. Шул ук торыштан башны уңга сулга борабыз, аннары уңга сулга янтайтабыз. Массаж тубы белән муен мускулларын һәм трапеция мускулларын җимшартабыз. Аннары куллар белән трапеция мускулларын һәм муен мускулларын җимшартабыз. Бу күнегүләр җилкә калкымыннан булышалар. Моның өчен аларны көн саен эшләргә кирәк. Матур булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.